Bu atna гадигина атна түгел, бәйрәм атнасы. Барлык ир-егетләребезне дә 20 февраль ватанны саклаучылар көне белән чын ихластан тәбрик итәбез. Үзегезгә, якыннарыгызга сәламәтлек, илебезгә иминлек телибез. Бар эшегез мәхәббәт белән сугарылып, рухи канәгатьлек китерсен. Сез булганда без бәхетле. Biz ise егетләребезнең күңеленә хуш килерлек спектакльләребезне тәкъдим итәбез. 20 февраль Гаяз Исхак әсәрләре буенча куелган Тормышмы бу спектакль. Шул ук көнне Кече залыбызда Сөмбел Гафарованың Килмешәк спектакле. 24 февраль Александр Володинның Санаулы кичләр спектакле. Һәм дә инде 25 февраль көнне Хәсән Туфанның шигырьләренә нигезләнеп эшләнгән Агыла да булып, агыла спектакльләренә чакырабыз. Бәйрәмнәрегезне безнең белән уздырыгыз.